Benim annem Көкмарал районы Сәрдәуиш ауылынан. Мына biz битинде жайгы каникулларда шунда койып калыйбыз. Иптәшем дә Березек авылының булгач, якын битин баралар. Менә шунда танышып киткән идек. Бу көндә инде 3 бала үстереп атабыз. 2 кыз, 1 малай. Семьяда 3 зурысы. Мен 2007 елда Казан театр училищесін бітірдім. Һәм мен Нижегамский театрына эшкә җибәргәннәр иде. Менә язмыш шушы Березек авылына бәйләп без укып бетердек. Һәм без шунда курс белән шунда җибәрелдек. Тунышым белән нәрсә әйтим соң, сәнгатькә, мәдәнияткә гашык кеше минем кыйблам, тормышым мәдәният һәм сәхнә. Элегректән яратам мин сәхнәне. Менә шу. Ну, әнием зирә матур җырлый, әнием ягы бик матур җырлый. Үзегезгә моң бирелгәнме? Үземә моң бирелмәгән дип тә әйтә алмыйм, бирелгән дип тә әйтә алмыйм. Машин бик матур җырладым. 2004 елда бик каты җырладым, һәм связкаларыма зыян килде. Ну, хәзерленәм инде. Ну, сөйләвен сөйлим, төрле конкурсларда, шигырь конкурсларында катнашырга тырышам. Татар халкында шушындый мәкаль бар. Инә дә бүләк, дөя дә бүләк. Бүләкләргә килгәндә шәхсән мин нинди бүләк итсәләр дә бик яратып кабул итәм. Күңелемә якын бүләкләр булса бигрәк тә. Менә мин чәчәкләр үстерергә бик яратам, әмма дә ләкин үземә чәчәк бүләк итсәләр бик яратып бетермим. Техника бүләк итсәләр яратам инде. Көмеш әйберләр бүләк итсәләр яратам. Беләзекләр бүләк итсәләр яратам инде. Истә калган бүләгем бар. Менә мин икенче кызым белән бәйләгәч, миңа иптәшем шуның кадәр зур ваза белән чәчәкләр күтәреп килгән яратам. Менә шундый күңелемдә истә калган. 8 март минем өчен ул әниемнең, әбиемнең, сеңлемнең һәм минем бәйрәмебез. Без ел саен аны әти, әниләр белән, гаилә белән үткәрәбез. Әти безгә бүләкләр бирә, без туганнар белән сөйләшәбез, аларның бер-беребезне катлыйбыз. Бәйрәм табына эчпочмаклар, кыймаклар, өлешләр пешерәбез, бәлешләр.